Bütün avul halkı beni şartlanıp karşı alırga geldik. Vallahi şükür. Bik kirek. Әлегенде Allah koygan sayın beni nişinyalar kirek. Bütün hazır her birimiz gidip durarız. Şulay şartlanıp beni. Allah'a şükür. Demek bitindi bu. Avul ıntılmay, avul yaşı degan söz. Авыл кишиси өчен бик мөһим булган бинаның ачылуын халык бәйрәм буларак кабул итте. Концерт номерлары белән башлап җибәрелгән чара атмосферасы да моңа хезмәт итте. Авыл имам хатибы Зәкиулла Гатин авылда беренче медицина пунктлары кайда һәм ничек барлыкка килү турында тарихи белешмәләр җиткерде. Халыкка беренче медицина ярдәмен күрсәтүне камилләштерүне күздә тоткан республика программасы буенча тәүге ФАПлар Нурлатта 2012 елда төзелә башлады. Бүген район буенча унлап шундый заманча объект эшләп килә һәм чарада белдерелгәнчә авыл халкына медицина ярдәме күрсәтүнең барлык институтларын саклап калу сәясәте җимгыятебездә алга таба да дәвам иттереләчәк. Президентский программа буенча төзелгән ФАП, мондый ФАПлар бөтен республикада да төзелә. Безнең киләсе елга да бу программа буенча бу ФАПлар дәвам итә, төзелә. Шуның өчен мин бик зур рәхмәтле строительлебезгә, Ергострой, Азнакаев нефтемаш вакытында бу ФАПны матур итеп төзеп, сдавать иткән өчен. Ул Татарстанда гына шундый программа бар. Монда 200дән артык ФАП ремонтладык. 85 врачебный амбулатория ремонтладык. Шуңа күрә бу биналар медицина ярдәме авыл җирендәге кеше өчен якынрак булырга тиеш. Шунда ук сәламәтлек саклау министры Адель Вафинга Нурлат районы территориясендә медицинаны үстерүгә керткән өлеше өчен рәхмәт хаты һәм истәлекле бүләк тапшырылды. Төзүчеләр бинаны ачылуны белгерткән символик ачкычны авыл фельдшерына тапшырды. Мин Кәкрәтау авылына 34 ел медицина ярдәме күрсәтәм. Безнең авылда барлыгы 428 халык исәпләнә. Шулардан 54 бала, 14 яшькә кадәр, 130 пенсионер. Безгә шушындай матур итеп фельдшер-акушерлык пункты төзеп биргәннәре өчен сәламәтлек саклау министрлыгына, район башлыгы Равил Эфраимовичка, районның баш врачы Марат Рафаиловичка үземнең исеменнән, авыл халкы исеменнән олы рәхмәтемне белдерәм. Бүгенге көндә республикада 300ләп модульле ФАПлар эшләп килә. Бер айдан Фома авылында да шундый заманча объект сафка басачак. Кызгылт сары биналар белән бер рәттән җимгыятебездә аклы зәңгәрле модульле конструкцияләрдә төзелә. Булары патология, анатомия бүлекләре. Шәһәребезнең сәламәтлек саклау тармагы да хәзер шундый бина белән мактана ала. Мы действительно намерены поднять уровень патологоанатомической службы, потому что вообще сама наука двигала все века медицину, и для нас патологоанатомическая служба это еще и направление контроля качества. Узган елда республикада патология, анатомия табиблары 500ләп экспертиза үткәргән. Шулай да югары квалификацияле белгечләргә кытлык тармакның иң авырткан җире. Тиешле шартлар тудырмый белгечләрне җәлеп итеп булмый дип белдерде сәламәтлек саклау министры район башлыгы белән бүлекне карап чыкканнан соң. Нурлатта төзелгән Ауропадан ким булмаган шартлар тудырылган яңа бүлеккә тагы бер белгечне җәлеп итү мәсьәләсе хәл ителә башлаган инде. Объектны ачуда катнашкан прокуратура, полиция вәкилләре дә бинаның торышыннан һәм эчке җиһазландыруыннан канәгать калды. Шул ук көнне сәламәтлек саклау министры Адель Вафин үзәк поликлиникада һәм бала тудыру йортында баручы ремонт эшләре белән кызыксынды. Башкарылган эшләрне анализлап, ремонтны заманча һәм сыйфатлы итү бурычын куйды.